Шагыйрь Акын Мифтахетдин Акмулла 1831 елның 12 декабрендә Оренбург губернасы Бәләбәй өязе, хәзерге Башкортстан Республикасы Мәякә районы Туксанбай авылында имам гаиләсендә туа. Башлангыч белемне Ябалак Тамак авылында ала, аннары Стәрлебәш мәдрәсәсендә илаһият галиме һәм суфи шагыйрь Шәмсетдин Зәкидә, Троицк мәдрәсәсендә Зәйнулла Ишанда укый, соңрак шул төбәкләрдә мөгаллимлек итә. Башкорт сахрасын, Казак далаларын гизгәндә Акмулла, ягъни тугры сүзле тәхәллүсе ала һәм кыю фикерләре белән таныла. 1867-71 елларда фаразлар буенча Зәйнулла Ишан белән элемтәдә гаепләнеп, Троицк төрмәсендә тотыла. Шул чорда атаклы төрмә шигырьләрен иҗат итә. Әлеге әсәрләрендә мәгърифәт, гаделлек өчен көрәшүче шагыйрь образы ачык чагыла. Иске карашлы дин әһелләрен кискен тәнкыйтьләп, Акмулла аларга каршы ислам дөньясындагы бөек галимнәрне, Мөхәммәд пәйгамбәрне һәм замандашларыннан Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаэддин Фәхретдин образларын үрнәк итеп куя. Галимҗан Ибраһимов аны уяну хәбәрчесе дип атый. Шагыйрьнең иҗат хәзинәсе тугандаш өч халыкның, ягъни татар, башкорт һәм казак халыкларының уртак мирасы булып санала. Чөнки моның ныклы дәлиле бар. Ул үзенең әсәрләрен нигездә шул чорның язма татар әдәби телендә яза, шигырьләрендә башкорт һәм казак теле элементларында киң файдалана. Шагыйрь үзе исән вакытта аның бер генә әсәре 1892 елда Казанда Шиһабетдин Мәрҗанигә багышланган Мәрсиясе нәшр ителә. Аннары вафатыннан соң 1904-7 елларда ике шигырьләр җыентыгы басыла. Аерым әсәрләре Ризаэддин Фәхретдиннең әсәрендә, Шура журналы сәхифәләрендә урнаштырыла. Хәзерге вакытка кадәр Акмулланың оригиналда һәм башкорт, казак, рус телләрендә тәрҗемәдә 10 басмасы дөнья күрде. Шул исәптән 1981 елда Казанда Миркасым Госманов тарафыннан әзерләнгән сайланма әсәрләре һәм 1983 елда тормыш юлы һәм иҗатына багышланган махсус юбилей җыентыгы басылып чыкты. Әсәрләреннән аерым үрнәкләр шигърият антологияләрендә урын алды. Әдипнең тормышы һәм иҗаты хакында монографияләр нәшр ителде, диссертацияләр якланды. Тууына 150-175 ел тулу уңае белән Мәскәү, Казан, Уфа, Алмата шәһәрләрендә фәнни конференцияләр уздырылды. 1989 елда әдипнең кече ватанында аның исемендәге бүләк булдырылды. Ул казанышлары өчен күренекле мәдәният һәм фән эшлеклеләренә бирелә. Башкортстанның Мәякә районы Туксанбай авылында әдәби музее эшли. 2006 елдан Уфадагы Башкорт дәүләт педагогия университеты аның исемен йөртә. Акмулланың иҗат юнәлешен көнчыгыш һәм көнбатыш фәлсәфи фикере синтезы, шәрык шигъриятының традицион жанрлары белән фольклор берлеге нигезендә корылган мәгърифәтчелек билгели. Сюжетлары һәм темалары гади халык тормышыннан булганлыктан үз вакытында аның әсәрләре киң таралыш алган. Мифтахетдин Акмулланың тормышы һәм иҗат эшчәнлеге татар, башкорт һәм казак галимнәре тарафыннан шактый өйрәнелсә дә, бу юнәлештә башкарыласы эшләр әле байтак. Мәсәлән, шагыйрьнең 1877-71 елларда Троицк шәһәре төрмәсендә ябылуда булуы бөтенләй өйрәнелмәгән. Аның Казанда булу-булмавы турындагы бәхәс тә хәзергәчә ачыкланып бетмәгән. Хәер, соңгы елларда әдәбият галиме Рамил Исламов тарафыннан аның библиографиясе төзелеп, Алма-Ата шәһәрендә нәшр ителде. Шулай ук әдипнең ул әзерләгән яңа шигырьләр җыентыгы да басылуын көтеп ята. Анда урын алган, моңа кадәр бер кайда да тулысынча укучыларга тәкъдим ителмәгән Дусмаил Кашкынбаев истәлекләренең, Хәсән Гали тикшүләренең тулы текстлары шагыйрь турында белгәннәребезне тагын да киңәйтер иде. Шагыйрь Акмулла 1895 елда фаҗигале рәвештә һәлак була. Җәсәде Мияс зиратында җирләнә.